Hürmetli televizor qarawçılarыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мен Эльвира Камалетдинова. Кичә Азнакай үзәк сырхауханәсе Татнефть гаммәви акционерлык җәмгыятеннән ярдәм йөге кабул итте. Тартмаларга бүгенге пандемия чорында иң мөһим нәрсәләр – медицина кирәк-яраклары тутырылган иде. Бу турыда тулырак алдагы материалда. Сырхаухана хезмәткәрләре өчен битлекләр, медицина халатлары, перчатка башлыклар төялгән йөк машинасын район башлыгы урынбасары Роза Галиева, баш табиб урынбасары Рашат Хуҗин каршы алдылар. Бу Татнефтьнең медицина хезмәткәрләренә беренче генә ярдәме түгел. Бу юлы да алар бүгенге катлаулы чорда әлеге ярдәм өчен рәхмәтле булуларын белдерделәр. Санитарно-эпидемиологическая обстановка в районе, в стране, в республике очень сложная. Не достаются средства индивидуальной защиты, но ПАО «Татнефть» и здесь оказался лидером. Сами производят, сами поставляют, доставляют. Вот нашему району уже оказана помощь, финансовая помощь, материальная помощь на сумму более 8 миллионов рублей. Это средства индивидуальной защиты, маски, перчатки, халаты и многое-многое другое. Спасибо огромное ПАО «Татнефть» и Наилю Фатовичу Маганову. Мы, медицинские работники, очень благодарны нашему публичному акционерному обществу «Татнефть». С первых дней осложнений эпидситуации они пришли на помощь и доставляли, обеспечивали нас с такими нужными вещами, как индивидуальные средства защиты, маски и ряд других медицинских принадлежностей. Очень нужный момент они помогли нам горюче-смазочными материалами, чтобы ни на одну минуту не прервать выезды машин скорой медицинской помощи. Сүздә юк, гади генә тоелса да район үзәк хастаханәсе хезмәткәрләре өчен сизелерлек ярдәм бу. Район советының оештыру бүлеген җитәкләүче Эльвира Галиева республикада 2019 елгы эш нәтиҗәләре буенча муниципаль идарә өлкәсенең иң яхшы хезмәткәре булып танылды. Эшлекле дә, лидер да, спортчы да, уңган да, булган да. Эльвира Сайлун кызын районда гына түгел, республикада да беләләр, хөрмәт итәләр, куйган хезмәтен дәялиләр. Эльвира Галиева шактый еллар республика Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасының Азнакай бүлеген җитәкләп, районда күп төрле иҗтимагый эшләр алып барды. Нинди генә чара яки игелекле эш оештырылса да, аның башлангычында ул тырыш, сабыр, таләпчән ханым торды. Бүгенге көндә дә ул җитди хезмәттә. Актив рәвештә район хатын-кызлар советы һәм волейбол командасын җитәкли. Волейбол буенча алар шөгыльләнгән команда республика ярышларында да җиңүчеләр рәтендә. Әнә шундый тырыш, эшлекле, кешелекле булган оста җитәкче дә ул. Бер сүз белән әйткәндә, һәр яклапта булган заманча, зәвыклы, илаһи хатын-кыз ул. Әле кыш башланырга да өлгермәде, тик шулай да бер-бер артлы юл транспорт һәлакәтләре теркәлеп кенә тора. 11 ноябрь көнне Актүбә юлында шундый авария килеп чыга. Сәбәбе ВИЗ 234-900 автомобиль йөртүчесе 18 яшьлек егет югары тизлектә идарә итеп каршы яктан килүче ВАЗ автомобиленә килеп бәрелә. Нәтиҗәдә ВАЗ машинасы юл читенә үк чыгып оча. Ярыялы һәлакәт кеше гомерен алып китми. Бәхеткә аларның икесе дә исән сау. Аңа кадәр 8 ноябрь көнне Азнакай Ютазы юлында авариядә 60 яшьлек машина йөртүче хатын-кызның автомобиле әйләнеп, тән җәрәхәте алган иде. Бу очраклардан соң юлларда сак йөрегез дип тагын бер тапкыр искәртәсе килә. 11 ноябрьдә хәрби комиссариатта район башкарма комитеты һәм чакырылыш комиссиясе рәисе Айдар Шәмсетдинов катнашында армиягә чакырылыш комиссиясенең утырышы булып узды. Комиссия утырышында көзге чакырылышта армия сафларын тулыландырачак Азнакай егетләренең сәламәтлеге һәм кораллы көчләрдә хезмәт итүгә яраклылыгы тикшерелде. Алдагы эфирларда сез комиссия утырышындагы сөйләшүне тулысы белән карый алырсыз. Узган бәйрәм ялларында Азнакайда нәфис гимнастика буенча ачык турнир үтте. Әлеге турнирга Татарстан шәһәрләреннән генә түгел, чит төбәкләрдән дә килеп 600-гә якын яшь гимнаст катнашты. Турнирның тренерлары чараны матурлык бәйрәме дип атады. Бу турыда тулырак алдагы сюжетта. Просто праздник для детей.
У нас более 600 участниц из таких городов, как Казань, Набережные Челны, Нижнекамск, Уфа, Октябрьский, Никольская, это Ленинградская область. Мөгъжизалы бәйрәмгә тиң булган әлеге бәйге 2 көн дәвам итте. Биредә катнашучы балалар да, әти-әниләр дә югары дәрәҗәдә оештырылган нәфис гимнастика буенча турнирны бик теләп, мавыгып күзәттеләр. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. Залда чын мәгънәсендә гүзәллек дөньясының матур бер күренеше иде бу. Катнашучы яшь гимнасткаларыбыз үзләренең сыгылмалылыгы, техник башкару осталыгы, нәфис бию алымнары белән җәлеп иттеләр генә түгел, таң калдырдылар. Турнир барышында җиңүче кызларга бүләкләр, медальләр тапшырылды һәм башларына укалы таҗ да кидерелде. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән яңалыкларыбыз тәмам. Ялларыгыз күңелле һәм матур булсын. Сау булыгыз. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Барша аламнарны юктан бар кылган, шын хуҗабыз булган Раббыбыз Субханаһу ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз булса иде. Һәм дә аның сөйкеле илчесенә, пәйгамбәренә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм дә аның сахабаларына, һәм дә инде гаиләсенә, һәм дә күркәм табигиннәргә Аллаһның рәхмәтләре һәм сәламнәре һәр даим ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәала шушы җомга көннәрен, җомга кичләрен безнең өчен мөбарәк кылсын иде. Һәм дә шушы атна арасында, җомга белән җомга арасында кылынган изгелекләребезне, гыйбадәтләребезне, яхшылыкларыбызны Аллаһ Тәала кабуллардан кылса иде. Һәм дә инде гомер буена кылган хата кимчелекләребезне, һәм дә инде гынахларыбызны Аллаһ Тәала ярлыкаса иде, гафу итсә иде. Инде шушы кыска хутбада сезнең белән күрше хакы турында сөйләшеп китербез. Чөнки Аллаһ Тәала бер аятында менә төрле сыйныф кешеләр турында безгә сөйләгәндә, аларның хаклары турында сөйли. Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтә: "Вa'будуллаһа ва ла тушрику биһи шай'a ва бил валидайни ихсана ва бизил курба вал ятама вал масакини вал джари зил джунуби ва сахиби бил җанби ва ибнис сабил." Аллаһ Тәала әйтә: "Сез Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадат кылыгыз һәм дә аңа ширк катмагыз ди. Ягъни тиңдәш кушмагыз ди. Ягъни иң беренче хаклар турында сөйләгәндә Аллаһ Тәала үзенең хаклары турында сөйли. Чөнки мөмин мусульман кеше иң беренче чиратта Аллаһның хакларын үтәргә тиеш. Аллаһның хаклары нәрсәдә? Без инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылырга тиешбез. Менә безнең чын максатыбыз, бу дөньяда булган иң улуг максатыбыз ул да булса шушы гыйбадат. Күп хадисләрдә, күп аятларда, күп вагазларда моны сөйләгән идек инде. Кешенең иң беренче максаты гыйбадат. Ягъни кеше әгәр дә әйтергә мөмкин: "Мин мусульман, мин бит татар, минем бит бабаем мулла булды, минем әбием абыстай булды", ләкин бу мусульманлыкка җитми, кеше үзенең исламын испатларга тиеш. Аллаһ Тәгаләгә ничек тә булса гыйбадат кылырга тиеш. Җомга намазына киләме ул, башка намазны кыламы ул, уразасын тотамы ул. Менә шушындай гыйбадатлар белән Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә тиеш. Инде минем бабам мулла иде, минем әбием абыстай иде, ул гына инде мусульман булырга җитми. Шуның өчен кеше иң беренче ла илаха илляллах Мухаммад Расулуллаһ, Аллаһка ышанып шушы сүзләрне әйтсә мусульман була. Аннарысын мусульманлыгын ул испатлый шушы гыйбадат белән. Һәм дә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтә: "Миңа гына гыйбадат кылыгыз" ди. Ягъни шушы намазларыгызны, уразаларыгызны, хаҗ гамәлләрен, садакаларны, калган шушы гыйбадатларны минем өчен үтәгез ди. Минем ризалыгым өчен генә үтәгез ди. Һәм миңа ширк кушмагыз ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән башка бер кемгә дә гыйбадат кылмагыз ди.
мәхлукларга гыйбадат кылмагыз ди. Ничек кешеләргә яисә инде шушы мәхлукларга гыйбадат кылырга мөмкин? Аллаһ Тәала әйтә, менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бик хадистә аны аңлата. Кеше йолдызларга табынырга мөмкин, кемдер инде путларга табынырга мөмкин, кемдер инде башка менә шушындай әйберләргә, җиннәргә, фәрештәләргә гыйбадат кылырга мөмкин. Ул инде кешедән тора. Менә мәҗүсиләр бар, калган дин әһелләре бар. Алар инде менә шушы путларга, агачларга, ташларга табыналар. Ул инде ширккә керә. Инде кемдер әйтә, мин бер нәрсәгә дә табынмыйм дисә, ләкин менә әгәр дә карасак, безнең милләттә, безнең инде шушы Рәсәйдә бик киң таралган нәрсә ул сихерлек. Кеше Аллаһка ышанса да, ләкин инде менә шушы сихерне өйрәнергә тели. Һәм дә сихерне өйрәнгәндә ул шайтаннар белән мугамәлә итә. Инде шайтаннар аңардан төрле әйберләр таләп итә. Ягъни гади генә кеше сихерче була алмый. Гади генә кеше күрәзәче була алмый. Аның шартлары бар. Һәм дә инде Аллаһ Тәала да әйтә, шайтаннар алардан төрле нәрсәләр таләп итәләр ди. Начарлыклар таләп итәләр ди. Менә әгәр дә карасаң, менә шушы сихер китапларында язылган бит. Менә шушындый төндә ди, тулы ай булганда чыгып әтәчне суырга кирәк, яисә башка бер нәрсә эшләргә кирәк. Төрле китаплар төрлечә язалар. Әгәр дә карасагыз, һәм дә инде менә шушы сарык чалу шайтан өчен, әтәч чалу, калган әйберләр эшләү ул гыйбадат. Ачык-ачыктан гыйбадат, курбан итү. Без Аллаһ Тәаләгә генә курбан итәбез, шулай бит. Инде менә сихерчеләр, шайтаннар аларга ярдәм итсен өчен кара сарык чаларга мөмкин, яисә әтәч чаларга мөмкин, башка бер нәрсә эшләргә мөмкин. Ул инде шайтаннарга гыйбадат кылу дип аңлата, һәм бу исламнан чыгара. Гомумән кешене кафир итә, ягъни исламнан чыгара. Шуның өчен Аллаһ сакласын менә шушындай әйберләрдән. Бу инде Аллаһның хакын үтәмәүне аңлата. Аллаһ Тәала безгә иң беренче чиратта минем хакларны үтәгез ди. Миңа гына гыйбадат кылыгыз, һәм дә инде ширктән ерак булыгыз ди. Аннарысын кемнең хаклары килә? Аллаһ Тәала әйтә: "Ва бил валидайни ихсана". Ва бил валидайни ихсана, әти-әниләргә карата яхшылык кылыгыз ди. Әти-әниләргә карата яхшылык кылыгыз. Ихтирам итегез әти-әниләрегезне. Аларга инде начар каты сүзләр сөйләмәгез. Аларга итагать күрсәтегез. Әгәр дә алар сезгә берәр нәрсәгә әйтә икән, таләп итә икән сездә берәр нәрсә эшләргә, аларга итагать итегез. Чөнки әти-әни белән мугамәлә иткәндә бала кешегә авыр булырга мөмкин. Кай вакыт инде бер-берсен аңламаска мөмкиннәр, ызгыш-талаш чыгара мөмкин. Һәм дә бала авырсынып, уф диергә мөмкин, ардым сездән диергә мөмкин. Шушындый каты рәнҗетә торган сүзләрне хәтта инде Аллаһ Тәала әйтмәскә куша, сабыр итәргә куша, ихтирамлы буларга куша әти-әниләргә карата. Һәм дә аннарысын Аллаһ Тәала әйтә: "Ва бизил курба". Аннарысын инде туганнарга карата сез ихтирам күрсәтегез, зарар китермәгез аларга ди. Ягъни сезнең әби-бабайларыгыз, ир туганнарыгыз, кыз туганнарыгызга карата яхшы мугамәләдә булыгыз ди. Аннарысын әйтә: "Вал ятама", ятимнәргә карата яхшылык күрсәтегез ди. Ягъни инде хусусан шушы безнең хәзерге заманда ятимнәр соннары арта бара бит. Һәм дә инде шушы ятимнәргә карата без михербан шәфкать күрсәтергә тиешбез. Чөнки ятимнәр инде алар әти-әнисез үскәннәр, аларга инде матди һәм дә мәгънәви ярдәмне күрсәтергә тиешбез. Җәмәгатьләшә. Һәм дә инде Аллаһ Тәала әйтә: "Вал масакин", мискиннәргә карата матди ярдәм итегез ди. "Вал джарил джунуб", һәм дә инде менә шушы темабыз, күршеләргә карата яхшы мугамәлә күрсәтегез ди Аллаһ Тәала. Күршеләрегезгә яхшылык эшләгез ди. Аларга зарар китермәгез ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер көнне әйтә: "Җәбраил алейһиссалам минем яныма килеп, шул кадәр заг иттереп күрше турында сөйләде ди. Күршенең хаклары турында сөйләде ди. Мин инде хәтта уйладым, күрше мирасчы булыр дип шәригатьтә." Ягъни менә мирасчылар алар кем? Безнең туганнарыбыз, әти-әниләребез, безнең балаларыбыз, оныкларыбыз, алар мирасчыларыбыз. Әгәр дә кеше үлә икән, аның малларын кем бүлешә үз аранда? Аның балалары, әти-әнисе, аның хатыны, шушы мирасчылар. Алар инде аларның саннары билгеле. Ләкин инде ул әйтә: "Җәбраил алейһиссалам, шушы фәрештә шул кадәр күп миңа күрше хакы турында сөйләде. Мин инде хәтта уйладым, күрше мирасчы булыр дип. Ләкин инде ул мирасчы булмады, шулай бит." Һәм дә инде башка бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям
Әбу Зар деген сахабасы булган, ул әйткән: "Эй Әбу Зар, үз өеңдә аш пешерсәң ди, ашыңа күбрәк су сал ди. Ягъни шулпан күбрәк булсын ди. Һәм дә шушы шулпан сиңа гына түгел, синең гаиләңә генә түгел, күршеләреңә дә җитсен ди. Әгәр дә күршеләрең ач торса, әгәр дә күршеләрнең матди яктан берәр нинди мөшкилат килеп чыкса, хаҗәтләре, ихтиҗлары булса, син алар белән бүлеш ди. Шушы ашыңны күбрәк суын сал, жәлләмә ди, һәм күршеләреңә алып бар ди, бүләкләшегез ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм дә инде шулай ук. Һәм дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер көнне хадистә шуны әйтте. 3 мәртәбә кабатлап: "Валлаһи ла юъмин", Аллаһ белән ант итәм, ышанмас. Чын рәвештә Аллаһка ышанмас дип 3 мәртәбә кабатлады. Һәм дә сахабалар сорадылар: "Эй Расулуллаһ, кем чын рәвештә ышанмас?" Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кемнең күршесе аның зарарыннан иминлектә булмаса" ди. Ягъни әгәр дә безнең күршеләребез безнең кулларыбыздан зарар күрә икән, безнең телләребездән зарар күрә икән, biz инде чын рәвештә ышанмаган булабыз. Шуның өчен куркыныч сүзләр. Мөмин мусульман чын рәвештә хакыйкый мөмин мусульман булмасты кеше, әгәр дә аның күршесе аңардан зарар күрә икән. Шуның өчен без шушы күршеләребезгә карата яхшылыклар, кешеләргә изгелекләр эшләргә тиешбез. Һәм дә инде безнең зарарыбыз аларга тимәскә тиеш. Чөнки менә әгәр дә карасаң, күрше инде безгә бик якын булган өчен, һәр вакыт безнең хәлләрне сорап торган өчен, һәм дә һәрбер адымыбызны күзәткән өчен инде күп ызгыш талашлар чыга. Күп ызгыш талаш чыга. Шулай бит инде күршеләр арасында һәр вакыт ниндидер булса низаглар туа. Шуның өчен шушы начарлык эшләсә дә, хәтта күрше сабыр итәргә кирәк. Аларга карата яхшылык күрсәтергә кирәк. Аллаһ Таала шушы вагызлардан вагызланырга насыйп әйләсә иде. Безгә шушы хакларны үтәргә һәм дә инде Коръан һәм хадис буенча яшәп, Аллаһның сөйкемле кулларына буларга насыйп әйләсә иде. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Туган көн ул, бәйрәм көнлә, елга бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүген дә күңел түрендәге иң матур теләкләрне, үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлларбыз. Инде иң беренче тәбрикләүбез нәкъ менә бүген үзенең 55 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче Динара апа Гобәйдуллинага юлланыр. Хөрмәтле Динара апа, сезне экраннар янына якынрак дәшәбез. Кояш сыман көлүп, һәр күңелгә күпер сала синең карашың. Язда чәчкән гөлләреңне җыеп, үтсин еллар, айлар арасын. Табигатьтә яңгырлары, карлары белән ноябрь ае тантана итә. Әле кояш көлгән була, әле карлар явып, дөньяны аклыкка күмә. Шушы мизгелләрдә туып үсеп, тормышыбызны үзенең барлыгы белән балкытып, җәй кояшы кебек, җаннарыбызны назга күмеп, йөрәк җылысы биреп яшәүче кадерле дустыбыз, якыныбыз, тормыш иптәшенең сөеклесе, балаларының яратканы, кайгыртучан әниләре, оныкларының ягымлы әбиләре булган Гобәйдуллина Динара Кадим кызының бүген 13 ноябрьдә туган көне, 55 яшьлек юбилее. Һәркемгә ачык, бар кеше белән уртак тел таба белүче, ягымлы һәм киң күңелле булгангадыр, аны бар да ярата, бар да аңа тартыла. Әлмәт районында туып үсеп, бүгенге көндә Күктәке авылында тормыш иптәше Ринат белән пар канатта. Кызлары Фәйрүзә һәм Римма уллары Данилның игелекләрендә яратып, нәнәй диеп авылга кунакка сөенеп кайтучы яраткан 4 оныгының куанычын күреп, бәхеткә төренеп гомер кичерә ул. Эшендә
хөрмәтле һәм ихтирамга лаек хезмәткәр. Азнакай шәһәрендәге ветеринария даруханәсендә эшләү дәверендә аның хакында бары җылы сүзләр һәм рәхмәтләр, соклану гына ишетергә мөмкин. Шәхси һәм күмәк хуҗалыклар, күрше-тирә районнар белән дә эшләү, һәркем белән аңлашып, эшне дөрес итеп алып бара белү чын мәгънәсендә аңа хас осталык һәм тәҗрибәлелектер. Хөрмәтле Динарабыз, алда сине бары шатлыклы мизгелләр генә көтсен. Якыннарыңның күңел җылысында, балалар бәхетенә куанып, ныклы саулык, сәламәтлек белән пар канатта озын гомер кичер. Һәрвакыт бүгенгедәй йөзеңдә ягымлы елмаю балкып торсын. Ап-ак кар бөртекләре тормышыңны ак бәхетләргә генә торсын. Без сине барыбызда бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Кояшныкы кебек булсын гомерең, күзләреңдә нурлар сүнмәсен. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең кайгы чаткылары күрмәсен. Сиңа Ходай олы йөрәк биргән, күңелеңдә яши изгелек. Бар эшләгән яхшылыгың алда кайтсын сиңа булып изгелек. Теләкләрнең иң изгесе сиңа, котлауларның да иң кайнары, безнең белән гел куанып яшә, йөзеңдә балкысын шатлык нуры. Сине хөрмәт итеп бергә эшләүче дусларың һәм шушындай матур котлауларга якыннарың да кушыла диелде әлеге ихлас тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Динар апа, без дә